Алып барысының стиле ing. Интерьер өлкәһендә прогресс алга китүгә карамастан, фоторамкалар һәр вакытта ла өйдә бидәгәндә иң яхшы нәмә булып тора. Зур яки бәләкәй, сагу итеп бидәлгән яки ябай гына рамкалар, улар һәр вакытта ла безнең кәефте сагылдыра һәм без яшәгән өйгә ниндәйдер үзенчәлеклек өстәй. Хәерле иртә, кызлар, йондызлар, һезнең менән Асия Шахмина һәм Алда Гөл тапшыруы. Минең остаханам янә үз ишекләрен аса. Шулай итеп, бүгенге тапшыруда. Безнең бүгенге сыгарлышта һез ебәргән һорауларга яшь йондыз Сабина Кучаева ихлас җаваплар кайтарыр. Наил Башаров бүген Гөлчәчәккә 2 өр яңа образ хайлар. Иң кайнар өст трендты ла бергәләп билдәләр бит кызлар. Безнең менән бергә калыгыз. Әхирәтләрем, бүген нимә эшләргә җыенганды һез барыгыз да аңланыгыз, шулаймы? Асылнап та бүген мин фоторамка эшләячәкмен. Фоторамканы мин гомеремдә беренче тапкыр яһыйм. Шуңа күрә мин бик нык тулкынланам. Әмма һезнең менән бергә безнең барыһыла килеп сыгасак, шулаймы? Нәмәләр кирәк булганын әйдәгез ханап китәйек. Тәү чиратта ул термоелем. Тагыла безгә кирәк булсак, ошондай биләүстәр һәм әлбиттә фотографиялар, катырга, еп менән энә, кайсы, каләм, линейка һәм ошондай тукымалар. Һәм әлбиттә бөтмәс төкәнмәс иҗади фантазия менән яхшы кәеф. Әйдәгез инде башлайык. Тәү чиратта безгә үзебезнең рамкабызның зурлыгын билдәләп кыркып алырга кирәк. Минең рамкам 20-гә 25 см зурлыкта булачак. Менә шулай. Кайсы менән ипләп кенә эшләйбез кызлар. Мин буны эшләй торгансы кызлар, һез безнең стилист Наил Башаров менән Манго магазинына барып килегез. Бүген стилист Гөлчәчәккә 2 өр яңа образ хайлай. Сәлам. Сәлам, Гөлчәчәк, килеп тә еттеңме? Әйе, Хәлләрең нисек? яхшы гына. Бик яхшы күренәһең. Гөлчәчәк, әйт әле, һин буш вакытыңда нимә менән шөгыльләнергә яратаһың? Мин спорт белән шөгыльләнергә яратам һәм модадан артта калмаска тырышам әлбиттә. Бик яхшы. Гөлчәчәк, һинең бүгенге бында килүеңнең максаты нимәлә? Үземнең гардеробымды тулыландырырга һәм үземә яңа стиль асырга. Бик яхшы. Гөлчәчәк, без һиңа бүген 2 образ карасакбыз. Уларның беренче образы классик стиле, икенчесе инде casual, ягъни көндәлек стиле. Әдереңме карага образларда? Әдер. Алайһа, әйдә киттек алга. Гөлчәчәк, безнең беренче бүгенге образ, ул да булһа casual стиле, ягъни көндәлек стиле. Ошондай кардиган бүгенге көндә бик актуаль һәм модалы дип санала. Ә бу миңа килешер микән? Мин уйлавым сәй, чөнки һин озын һомгол буйлы. Правильно? Оның өстенә безгә ошондай матур гына футболка. Вот. Сагу кызыл төстәге салбар. Бына ул безнең. Бу соракта аягыма нимә киергә? Безнең образы тамамландырыр өчен безгә ошондай кара итек кирәк булачак. Тот. Охшаймы? Охшай. Шулай итеп, Гөлчәчәк, безнең беренче образ тамам. Рәхмәт. Икенче образны барып карыйк. Әйдәгез. Шуннан кызлар, йондызлар, Гөлчәчәктең беренче образы һезгә охшанымы? Гөлчәчәктең үзенә лә охшагандыр дип уйлыйм. Һез магазинда йөргәнсе, мин инде раманы хәтерләткән ошондай корылма эшләнем. Һәм хәзер безгә икенче адымга күчәргә кирәк. Безгә тагыла матур-матур тукымадан эшләнгән сәскәләр кирәк буласак. Кызлар, игътибар белән карап утырыгыз, бу бик катмарлы. Иң беренче безгә тукымаларны алырга ла, үзебезгә нисек кирәк шулай таманлап кырга кирәк. Мин инде бер юлы 3 кат тукыманы кыркасакмын, чөнки шулай тизрәк була. Куркмай гына кисәбез. Калган тукыманы ситкә алып куеп торакта була.
Һәм инде безгә хәзер ошондай йомыркастар кыргырга кирәк буласак. Бұл эштә кызлар ашыгу кирәкми, чөнки тугымалардан безнең бәләкәс кенә йомыркастар килеп сыгырга тиеш. Мына күрдегезме, кызлар, безнең ошонда йомыркастар килеп сыгырга тиеш. Ә киләһе йомыркастар ошулардан сак кына бәләкәйрәк булырга тиеш. Ниңә икәнен һуңынан күрһәтермен. Туқыманан мин формаларды кыркып беттем, кызлар. Без әлбәттә тәмәке тартмайбыз, ләкин безгә бүген туҡандырғыс кәрәк буласак. Туҡандырғыс ярдәмендә без хәзер шәмде яндырабыз да. Безнең ошо йомыркастарның ситтәрен сак-сак кына яндырып сыгырга кирәк. Туҡыма һыпылып, һүтелеп китмәһен өсөн. Тик ут менән кызлар ипләп кенә эшләйбез, бармактарыгызды бешереп ҡуймағыҙ тағын. Мына безнең шулай матур гына килеп сыган, калган йомыркастар менән дә кызлар шул ук эште башкарабыз. Әлегә Алдагөл тапшыруның даими рубрикаһы Матур кастар. Һәм бездә бүген кунакта йырсы Сабина Кучаева. Мин 3 яшьтән йырсы булырга хыялландым. Телефон, көҙгө һәм һыу. Беренсе тапҡыр мин 16 йәштә ғашиҡ булдым һәм минең өсөн ул әлеге ваҡытта иң көслө һөйөү. Ғөмүмән мин сит ил фильмдарын ҡарарға яратам. Йәнһүрәттәрҙән Хаяо Миядзакиның аниме миңә бик оҡшай. Һәм Көньяҡ Кореяның сериалдарын, дорамаларын бик ныҡ яратам. Яҡын дуҫтарымды, әсәйем һеңлемде бик ныҡ юғалтырға ҡурҡам. Юҡ, егетем юҡ, сөнки ваҡытым минең әҙ. 5 йылдан танылған йырсы, музыкант, бәлки кейәүгә сыҡҡан уңған килен итеп күрәм. Michael Jackson, do you remember the time? Michael Jackson'dan Earth Song. What have we done to the world? Look what we've done. What about all the peace that you said you're only son? Һау сәләмәт булығыҙ, китаптарҙы уҡығыҙ һәм рухи байлыҡты үҫтерегеҙ. Görsәсәк, безнең икенсе образ, ул да булһа классик стилендә. Мин ошондай комбинезон ҡарап ҡуйҙым. Мин быны ҡайҙа кейеп бара алам? Görsәсәк, һин быны театрға, концерттарға, ресторанға, хатта уҡырға ла кейә алаһың. Өҫтөнән ошондай милитари стилендәге пиджак. Бик матур. Тот. Аяҡ киеме буласаҡмы? Әлбиттә, аяҡҡа ошондай безнең ҡара төҫтәге туфли. Шулай итеп görsәк, безнең икенсе образдар тамам. Миңә оҡшай. Барып кейеп ҡарарға ҡалды. Әйҙәгеҙ. Сәскәләрҙе ҡыҙҙар бына ошондай ысул менән эшләйбеҙ. Иң ҙур йоморҡасты алабыҙ. Уның өҫтөнә инде бәләкәсерәген, зәңгәрҙе алайыҡ, тағы ла аҡты, иң бәләкәс йоморҡасты һәм бына ошондай бәләкәс кенә мәрйен. Бына ҡарағыҙ, ҡыҙҙар, бына ошондай сәскәләр килеп сығырға тейеш. Энә менән епте алабыҙ ҙа, мәрйенде матур итеп сәскәнең уртаһына тегеп ҡуябыҙ. Һәм бына шулай итеп, безнең матур ғына сәскәбеҙ бер ҡайҙа ла таралып китмәй. Күреүегеҙсә, бөтәһе лә бик ябай. Шулай итеп, ҡыҙҙар, беҙҙең һуңғы сәскәле әҙер. Хәҙер инде беҙгә үҙебеҙҙең раманы алырға ла туҡыма менән тышлап, уға ошо матур сәскәләрҙе йәбештереп сығаһы гына ҡалды. Мин инде хәҙер термоелемде йылынырға ҡуям, ә һеҙ Гөлсәсәктең өр-яңы 2 образына күҙ һалығыҙ.
Барыһы ла яхшы, тик бер әйбер етешмәй. Ул да булһа эшләпә. Гөлкәсәк, без һиңә бүген 2 образ тәкъдим иттек. Шул 2 образ араһыннан һиңә кайһы образ күбрәк күңелеңә ятты? Миңа беренче образ ныграк охшаны. Чөнки мин ирекле стильдә киенергә яратам. Бик яхшы. Шулай итеп, һиңә Гөлкәсәк бүген тапшыруга килгән өчен зур рәхмәт. Һиңә истәлеккә ошондай сумка бүләккә. Алдагөл тапшыруына сакырганыгыз өчен бик зур рәхмәт һезгә. Беренче тренд – буйлы тукыманан тегелгән киемдәр. Бундай киемдәр яз-яй айдары җитү менән янә модага әйләнеп кайтасак. Эре яки вак буй, горизонталь яки вертикаль – буныһы мөһим түгел. Хатта бер юлы бернисә киемегездә ошондай принтлы була ала. Икенче тренд – кызыл, зәңгәр, ак төстәр. Образларда ошо өс төсте кулланып тегәһәгез, һездән дә модалы киенгәндәр табылмас кызлар. Өченче тренд – сафари стиле. Был мезгилдә сафари стилендәге киемдәр дә популярлык яулаясак. Икенче елдардан сәлам алып килгән итәктәр, сарафандар һез тудырган образларга кабатланмас ямь өстәр. Кызлар, йондызлар, Алдагөл тапшыруның төркемендә без селфи дип аталган конкурс игълан иткәйдек. Конкурста катнашыр өчен алып барысы фонында фотога төшеп, шул фотоны безгә ебәрергә кирәк иде. Һәм һөҗүмтәләр буенча иң яхшы фото ул инде Камила Якуповныкы дип билдәләнде. Камила, һиңә безнең яраткан магазиныбыз Альберт һәм Глория 1000 сумлык сертификат бүләк итә. Кызлар, мин инде бүгенге үземнең иҗади шедеврым менән бигрәк тә канәгатьмен, чөнки фоторама бигрәк тә матур килеп чыкты. Нимә генә эшләһәгез дә яраткан эшегез менән шөгыльләнегез, шул вакытта барыһы ла Алдагөл булыр. Осрашканга тиклем.